Җәелә тарала моңнар эздереп уйный тальян. Бәләкәй генә буйсыны чыгадыр ул моң кайдан. Эздер тальян, сыздыр тальян, уйна һич тынма инде. Кызганмый сип күңелләргә көмештәй моңнарыңны. Күренлекле баянчы, төрле халык музыка уен коралларында оста башкаручы, 300 елга якын республикабызда гына түгел, чит төбәкләрдә дә тамашачы күңелен яулап алган виртуоз музыкант Рөстәм Вәлиев хакында сүзебезне туган төбәге, нигезе, тормыш юлы белән танышып башлап китсәк, уңышлы булыр. Рөстәм Шәрифулла улы Вәлиев тумышы белән Самара элеккеге Куйбышев каласыннан. Урта мәктәпне уңышлы гына тәмамлаганнан соң 1981 елда Казан дәүләт консерваториясына укырга керә. 2 ел армия сафларында хезмәт итеп кайткач, укуын дәвам итә. Гадәттә, шәһәрдә туып үскән балаларны моңсыз диләр, кайбер чакларда майланмаган арба, туң йөрәк дигән чагыштыруларны да ишетергә була. Ләкин буларның берсе дә Рөстәмгә кагылмый. Самара шәһәреннән мин бер баян белән чыгып киткән бала. Колымда портфель, әни узатып калды поездга. Шунда портфельгә тушонкалар тиеп. Моны хәзер инде ничә еллар буе Казанда торам. Аллага шөкер, бер баян белән киттем, ә күрәсез күпме уен кораллары монда минем хәзер. Утыздан артык. Әкрен елдан ел җыелды шул гармоннар. Заказ иттем, Россия буйлап йөргәндә кайдыр Уфадан бер гармон, әйтик, аннары кайдыр авылдан алып кайта идем. Гармоннарны, менә бу гармонны миңа Салиховой Шайдуллин ясады, үзе безнең Казан мастеры. Фәйзә бу бик киеннән калган гармон. Бу бөтенләй 40нчы елгы гармон. Күрәсез инде, искрип тә биткән. Ну, әмма ләкин аның тавышы әйбәт. Мәхәббәт гармонга яшь чакта туды. Чөнки бит элек һәр авыл сайын гармончы бар иде, шулай бит. Аннары мәҗлесләр була иде. Яңа елны каршы алу, туган көннәр, җыелаларда иде. Бер тальян гармон белән менә шундый гармон, анда 2 аккорд, шунда бию көйдә, авыл көйдә һәм башка көйләрдә бер тональностьта таң атканчы җырлыйлар, уйныйлар иде. Безнең дә бик часто җыелалар иде туганнар. Шунда инде ниндидер мәхәббәт туа минем шушы гармонга, әти уйный иде. Шофер булса да үзе, эштән соң баянда да үзе уйный иде, тальянда инде. Тальян безнең инде чын милли уен коралыбыз. Миңа 5 яшь иде вакытта әти эшкә китә, гармонны яшерә, яулыкка терәләр. Койка астына тыгалар. Әти эшкә китә, мин әбидән сорап кына гармонны ала идем дә, һәм ул уйнаган көйне уйнарга тырыша идем. Менә мин сезгә аны уйнап та күрсәтәм. Беренче ки мин рәнгән, ничек уйный иде мин аны 5 яшьтә. Менә шундый бик иде ул. Башлай уйный идем 5 яшьтә. Аннары инде сул кул белән кайнаштыра башладым. Хәзер шулай уйныйм инде. Bir dostum ıstarak, bir ayağım ıstarak, ilk ayağım doğru bulsa bir yürüdüm ıstarak. Bas ide, küngelini kütereydi. Шундый бик яшь кенә училище бетереп, кидерә бер мишәр малае килеп керде ансамбльга. Алар бит инде күкрәк сугып, әйдә мин сразу бетересем булдырам дип бәрәләр генә имен. Рамилида шулай еган. Булса да. Менә шулай тора бара. Мин инде ничектер ул гармоннарга Бикениннан соң Галия абый Җәмил ханымдан соң ябышкач,
Biz аны ансамбльга аны кабул иттеләр, аерым номер иттереп тә концертларда уйныйдык. Давам итүче кирәк ие, яшьләрдән инде. Инде 20 яшьтән миннән кеше булгач, Рөстәм бик кызыксынды да, шуның белән Кырал уйный ирмактана дип әйтәләр бит, диме? Рөстәм үзенә гармоннар нитте, ул бит бик зур эш, ул инде тырышлык. Ягъни мин бик кийин гармоннарны сатып алдым да, мин кораллы булдым, диме? Мактанырлык дәрәҗәгә хәтле уйнарга да өйрәндем. Рөстәм менә шулай гармоннар булмыйчы, миннән алып торып. Мин дә инде, мин әйтәм, мин бит Гали абый Җәмлихановтан алып торадыр, биреп торадыр. Мин дә жәлләмичә итеп, шулай итеп, инде менә бармак утыртып, мин аны өйрәтмәдем. Үзе карап, үзе белеп, үзе нитеп, аның үзе шул дәрәҗә күтәрә, үзе ул, молодец. Мин монда ни генә инде. Юл салучы гына. Юл салучы, тәҗрибә какой-то әз генә миңа карап кына, нитеп, абылай үзе теләп, үзе шул ни инде халык артистына хәтле, мин даже горжусь, что Рөстәм минем белән янәшә утырып уйнаган малай халык артисты. Рөстәм минем укучым дип әйтергә мин аны әйтә алмыйм, кычкырып, но миннән үрнәк алса, бик әйбәт инде, аны яхшылыкка алып бара торган булса, но ул үзе мине шулай ди. Рашид абый минем укытучым. Мин дә Гали абый Җәмлихановның чемоданнарын, ниләрен күп ташыдым. Нитәрәче инде. Аңар шундый нирәк булсын. Фәйзи Садыйков та миңа күп ярдәм итте. Ул да гармоннар булмаганда биреп торадыр менә. Фәйзи абый Садыйков та уйнады бит инде, Менә шулай иттереп, Рөстәм тарафыннан нәрсә әйтәм? Тырыш малай. Үҗәтлеге бар шундый, ну, каты брат инде. Гармонның барлыкка килү тарихы да әллә ни тирән түгел. Бары тик 19 гасырның икенче яртысыннан гына башлана. Шуңа күрә дә аны уен кралы буларак карт дип әйтеп булмый. Ләкин шулай да чын оста булып уйнарга өйрәнгән талантларыбызның булуы безнең күңелләрдә горурлану хисе уята. Күп гармон миңа Фәйзи абый Садыйковтан калды. Ул миңа бер чемоданны гармон сатып җибәрде. Анарга бик рәхмәт. Бу инде комиссионный магазиндан алдым, кемдер саткан инде. Бу үзебезнең фабрика ясыйды. Гармоннар ясый торган фабрика бар иде безнең. Казанда фортепианолар, тальяннар хәзер ул эшләми инде. Инде бу Саратов гармон миңа бүләк итте якташым Хабил Бикташев. Бу иң кызыгы ул Бөек көрәшче. Ул алган выставкадан тальян дип, чөнки ул тальянга шаган. Үйіне кайтып карый, уйнап карый, күй чыкмый. Чөнки анда бер якка бер тавыш, бер якка бер тавыш. Аннары алып кит әле бу гармонны, миңа кирәкмиде ул. Күй чыгарып булмый ди. Синдә көй чыга? Инде күй чыга. Бусы инде иң беренче гармон тальян. Бу Гали Гареев. Гармонны аны иске Ярмәгә авылында ясыйлар, Самар өлкәсендә. Әнимә бик рәхмәт. Менә шушы беренче гармонны менә шундый алып бирде да миңа, шуннан китте инде кергенә. Шушы гармоннарны җыйдым да менә хәзер инде мондый тальян булсын да миңа ясадылар Дүртөли районында. Айрат ясады. Бу супер тальян дип аталган. Бусы инде әтинең баяны. Иң беренче баян. Багажникта машинада йөри. Вот авылга кайтканда, мәҗлесләрдә әти уйный, аннары мин уйный башладым. Әти-әнисенең шифалы куллары тигән гармоннарда уйнап, Фатиха алып башланган иҗат юлы булганга күрәдер инде Рөстәм Вәлиев бармаклары тигән һәр уен кралында көйли башлый. Зурысы, кичкенәсе, озыны, кыскасы, теллесе, тимәлесе, һәрберсенең үз тембры, үз хылкы, ясалышы һәм туган нигезе. Менә бу чын курай, татар курай, күрәсез ике тишкелегенә. Миңа Ифрат абый Хисамов ясады. Өте белмим, ике тишкә уйнап булыр микән? Өч тишек ясаган иде. Мин аны клейт итеп куйдым. Чөнки ике тишкә дә уйнап була. Чыга битти. Менә. Аннары инде курайлар белән кызыксынып киттем дә инде менә бу башкорт курай инде күрәсез. Менә шундый. Бик матур тавышлы. Ну, курайларда уйнаганда аккомпанемент керек. Я синтезатор, я рояль белән, я баян белән. Бергә кушылып уйнаса, аккомпанемент матуррак чыга.
Енді кобызларға келгенде мында бек көп кобызлар мен чит иллерде де көп болдым, шында жиып кередім. Мына өзіміздің кобыз енді татар кобызы мына шындырақ бола. Ифратовый Хисамов ясаған. Мына шылай. Вот якут кобыздың алайық, бұл тішке қойарға керек. Тішке қойып бұныға. А также Вьетнам кобзы. Бұл бамбуктан жасаған көресіз. Әйтек, мына тағын мұшынды қызық кобыз бар. Тоже Ифратовый Хисамов ясады. Мұнда ике ноты болып шығады. Onları şimdi kızak kobuz var. Bu Japonlıka. Karazın tavuşçu. Барысы да формуларда түрлі металдан ішленгенінде. Мына башқұрт кобызы. Роберт Заградинов ясымдыларны. Кобызда ойнағанда ки шығарар керек. Башта ки бұларға тейш. И тіл біле ясыйсың, белодин шығарасың. Ona шылай. Тағы нелер. Енді Түркияда болғанда алып қатабыз. Түркияның ойын құралын намдырақ. Фәнур, бізде қатты мұна көресің мұнда алмалар да, апельсиндар да оны kullanabız sahneде. Tatar Koray'ını oynamadık. Рөстәм Вәлиев гомере буена тырышлык белән булсынга эшли, профессиональлек, камиллеккә ирешер өчен бөтен мөмкинчелекләрдән дә файдалана. Уртак тел табып, һәр нәрсәнең җаен белеп, аралашып максатына ирешә. Бәне бит табырга кирәк, менә шушы гармоннарны. Иң авыры табырга. Бүгенге көндә кем дә ясамый аны. Ярый миңа кемдәндер анда Фәзи Садыковлар тиз заманнан гармончылардан искем анда ниндеме гармоннар калган. Мен ничектер заманда эзләп йөрдем, заказывать иттем, акчаны жәлләмичә, мастерга барып, мастерлар бит ясамый. Картайган бабайлар була инде. Ә мин аларга я дару итәм, я чай итәм. Ничектер иңәлеп йөрем дә бер 2-3 ел аннары ясыйлар. Здорово, салям. Салам. Міне, Ильяш тула скоро. Мына бір тауыш кішкіра. Шöyle қарамасың мүмкін. Мына açırga керек, отвертка біледір. Мына бұсы. Пружин сысынған мұшында. Sizin haller ne çek? Ярый, нормально. На гастроли ездил, что ли? Да. Мордовияға барған. Багажник какой-то болмаған. Шылай бет. Конечно. Сам должен стоять. Бұлай да астына көк қойған. Өзің басып тұрға тиіш. Баян на кресло. О, мына.
Bitti yasadı. Master ha? Şol. Rahmet, şey bulgan. Davay. Yarar gittim ben. Umumen Valiyevler sanat ülkesinde bir küp bitalar. Rüstem degeni mine bir gadi gene malay barlıkka keldi sırada min gadette indi birinci görüngen kişiге tege okayıp tege bundan nindir ümitler bulur dep şunday uy fikir tumagan idi. Şu ekrine bakıp nindir malay ücretlik bilen gene kıdret şeşli istrada şul hatlı kelip kile başladı kızıksındıra başladı özünüzde nitege okayıp qaray başlaysan neser kütesin gül yaڭalak barlıkka kile başladı o yigitten emi onun icatı bilen kızıksına başlaysan ilham abi gada öyle barısına da жетişe bütün nersege ne şunday yigit barlıkka keldi evet men özümde sezmestem onun bilen şunday icataş hizmetteşlik barlıkka kile başladı kütmegende nindir motorjurlar yazı bargattık olar popüler bulup gitti nindidir dep aytıyorum halk arasında tanılgan mecliste rahatlanıp kirilip jırlay turgan jırlar bek sirek tuva hazır bizning icatçılar tarafından halk ihtibar etti mine kim Elfis Kıyam başkarında rahatlanıp jırlay turgan bizning seni kütem jırlay kilsin özün kelme şul jır barlıkka keldi zaman gruppası jırlay turgan evet türküm jırlay turgan mine degen üç gaşık nindi motor klip taştıra aldılar anı bilen evet ondan sonra jubilerlarga bek de motor jır yazdı 50 yaş bugün sana dostların jıyılgan yanına şebet evet ondan sonra şunысы әле icattaşlık devam et anın bilen bilsin Xuday selametlik anın mümkünçülüğü bek köp ol jigitте әле уй fikirler bilen сөйләшеп отырабыз сыйышлык түгел менә бу вакыт кына җитәр микән әйтә алмыйм даже бу дәвр аңа Biz Tatar halkı, sanat halkı bik бәхетле. Ул менә шушы безнең яшәеш чорыбызга туры килүе беләдә. Һәм әйтәсе килә Рөстәм Валиевны ул безнең татар халкының тарихына кирип кала торган зур гармончыбыз дип. Аннан тагын нәрсә әйтер идем? Менә мәктәпләрдә безнең киләчәк буыннарга җыр дәресләренә халык көйләрен уйнаган шушы Рөстәм Валиевның Тальян моңнарын дәрескә биреп дәресләрдә куллану халык моңнарын, халык җәүһәрләрен алып бару, аның чыккан дисклары әзер материал дип әйтәсем килә. Дөрестән дә Рөстәм Вәлиев киерелеп иҗат итә. Ул көйләр авторы буларак та җыр сөюче тамашачыларыбыз алдында шактый гына танылу алды. Бүгенге көндә аның иҗат җимешләре талантлы артистларыбыз башкаруында сәхнәләрдән яңгырап тора. Соңгы елларда балалар өчен Тальян гармунда уйнау кулланма китабын да бастырып чыгарды. Бу методик кулланмадан махсус башлангыч музыкаль белеме булмаган кешеләр дә файдалана ала, чөнки ул гади телдә язылган, сызымнар белән аңлатып та бирелгән. Халык көйләренә баян өчен методик эшкәртмәсе дә музыка мәктәпләре һәм югары уку йортларында укучы студентлар, укытучылары өчен дә кулланма әсбап итеп әзерләнгән. Шулай ук Рөстәм үзенең башкару осталыгы өстендә дә эшләргә онытмый. Һәр даим бармакларын шымартып, репетициялар ясый, ниндидер яңалыклар уйлап чыгара, туачак концерт программалары өчен уен кораллары туплый, уйнау алымнарын тикшереп яңарта, аларның тавыш чыгару мөмкинчелекләрен эзли. Шушы ымтылышлы эшнең нәтиҗәсе булып, Татарстан һәм Идел буе халыклары көйләреннән төзелгән бик күп язма тасмалар басылып чыкты. Кулланма тәлинкәләр дөнья күрде. Это редкий случай содружества с человеком, когда нет никаких проблем, кроме творческих устремлений, кроме интересных решений каких-то проблем. Я ни с кем не получал. Вот в нашей, так сказать, татарской тусовке, где мы музыканты, иногда не можем иметь возможность полностью понимать друг друга. Здесь редкий случай.
Мы понимаем от начала до конца, и от задачи поставленной, и кончая тем удовольствием, которое получаем от работы. Редкий случай, когда все прозрачно. Даже, говорю, обидно, не за что ухватиться. Поругаться за все эти годы не удалось. Аның юбилейі біздің филармония үшін ол әлбетте бик зор ниндидер бір зор шара болып тұра. Чөнки бұл бірден әлеге баян сәнгатіне ғашиқ болған, баян сәнгатінде өзінің тормышын бүләк иткән шәхесләр болса, икенчедән аның бүгенге көн халәтен күз аллау булыр. Әлбәттә Илһам абыҗанда баянчы булып йөрү бу әлбәттә зур эштер инде. Шуңа күрә моның өчен Рөстәм Валиев булырга кирәктер. Уникаль баянчыларыбызның берсе Рөстәм Валиев белән бик күп еллар эшләргә туры килде. Бик зур рәхмәтлемен. Ул мин теләсәм дип баянчыга җырлый алмыйм. Виртуоз, техникасы көчле, мелизмнары көчле баянчылар белән генә эшләй алам. Менә безнең Рөстәм Валиев уйнаган вакытта минем бөтен дөньям шәш вертигемә хәтле җырлый. Ул булмаган вакытта мин үземнең теге хәлгә барам, шундый тиз техник яктан тиз җырлана торган җырларны аннан башка җырлап булмый. Bir-birеңне олылау, дуслыкның кадерен белеп, хөрмәт белән яшәү янәшәсенә мәхәббәтле яшәү матурлыгы да килеп кушылса, гаилә нигезе ныклыгын билгели торган тормыш килеп чыга. Рөстәмне һәр вакыт гастрольләрдән кайтканын көтеп, гаилә учагының җылысын сүндермичә саклап, сагынып көтеп торучы хатыны Диләрәсе, кызы Алия һәм Ислам исемле улы бар. Яратам әнине беренчедән, чөнки ул мона шушы музыка мәктәбенә мине укырга бирде. Иң беренче музыка мәктәбенә алып барды да, бәлки мин теләмәгәнмендер дә. Башта хорга йөрдем, аннары музыка мәктәбенә, баян классына. Аннары иң беренче шушы гармунны, тальянны алып бирде миңа. Аннары миңа бик кыйбатлы баян алып бирделәр, чөнки укырга, музыка училищесына укырга кирип булмайды, шушындай әйбәт уен коралы баян булмаса. Шуңа күрә әниемә бик рәхмәтлемен. Безне эш белән тәрбияләделәр. Мин уйлыйм, эш кешене кеше итә. Аннары яратам инде, әлбәттә, язмышыма бик рәхмәтлемен. Хатынымны бик яратам, Диләрәне. Аннары балаларым, Аллага шөкер, укыйлар. Кызым менә Мәскәүгә кирде укырга, МГУга. Ул иң беренче миңа бүләк ясады минем юбилейга. Мәскәүгә укырга кирде. Улым инде Казанда укый, экономический факультетта. Әле бик хаты шушы КВН белән шөгыльләнәләр. Шушы моментта ул анда КВНда. Музыка мәктәбен бетерде ул баян классы буенча, әзрәк гитара да уйный. Аннары иң кызыгы моны яшьләрдә хәзер битбокс дигән әйбер бар. То есть авыз белән барабан ясау. Моны шуның белән интернеттан карап, шөгыльләнеп, шуның белән шөгыльләнә инде. Рөстәм Вәлиев һәр тамашада да көтеп алынган башкаручы, солист, музыкант. Дәүләтебез тарафыннан оештырылган илләр ара рәсми очрашуларда да, чит илләрнең олы дәрәҗәле кунакларын каршылаганда да, аның уйнавында татар концерт гармуннары тавышларын тыңлап, курай, кубыз, сырнай моңнарын ишетеп ләззәтләнергә мөмкин. Татарстанның барлык авыл калалары халкы, Россия иле киңлекләрендә дә, көнбатыш һәм көнчыгыш илләрендә дә аның чыгышларын күргән барлык тамашачылар да үзен алкышларга күмә. Геннадий Завалукин исемен йөрткән «Играй гармон» бөтен Россия тамаша үткәрү үзәге раславынча, Рөстәм Вәлиев илебезнең иң яхшы гармончыларының алтын унлыгына кертелгән музыкант. Это еще не все. Шоу продолжается. Рустем Валеев, город Казань. Спасибо, спасибо. Вам спасибо, Рустем. Табигатьтән бирелгән талант,
профессиональ белем, бетмәс текәнмәс энергия, татар халкының гасырлардан сакланып килгән башкару осталыгын тоемлау һәм аның музыкаль фольклорын нигездән әйбәтләп белеп, аңлап эш итү Рөстәм Вәлиевне олы сәнгатьнең биек баскычларына алып менде. Менә инде 28 ел буена ул легендар җырчыбыз Илһам ага Шакировның алыштыргысыз аккомпаниаторы булып хезмәт итә. Рөстәм турында берничә генә түгел, бик күп сүз сөйләргә мөмкин. Чөнки ул безнең татар җәмәгатьчелегендә, музыкаль өлкәдә, ул бик сирәк була торган, сирәк туга торган шәхес ул. Менә инде аның белән ничә еллар буенча без гастрольләрдә идек. Үзебездә, менә Казанда да бик күп концертлар куйдык. Аның менә җырчының, солистның һәр сулышын, һәр адымын, һәр нотасын белеп, аңа менә аккомпаниатор буларак уйнавы, шакларга каттыра. Аның белән эшләү, аның белән җырлау ул үзе бер бәхет. Чөнки ул синең менә үзеңнең әйтергә теләгән әйберләрен ул синнән тартып алып, менә аны аккомпаниатор буларак та, солист буларак та ул аларны белеп тора, алдан белеп тора. Татарстанның халык артисты Рөстәм Вәлиев ирешкән уңышларына шатланып, бер урында гына таптанып тормый. Ул һәр вакыт эзләнүдә, гастрольләрдә яраткан халкына хезмәт итү юлында. Ходай Тәгалә аңа хәвеф-хәтәрсез юллар, исән-имин тормыш бирсен. Яңадан яңа иҗади үрләр сиңа, артист.